Таткульт фест заманча татар мәдәнияте фестивалінің биылғы үзенчәлекләрен ертәгі кешкі 8-дә адымнар тапшыруында қарағыз. Республика күнендә Болгар радиосында барлык казанлыларны һәм кунакларны йылда бәйрәм белән котлыйм. Пирамидадагы концертта хәзер Рания Абдрахманова эшли. Рания, быел кемнәр катнаша һәм концерт ничек бара? Хәерле кич, Айгел. Әйешеннән дә хәзерге вакытта пирамида концертлар залында шәпшен бәйрәм мохите хөкем сөрә. Күңелле җырларга кешеләр кушылып җырлап, моң суларына кушылып утыралар. Бүген Болгар радиосы концертында татар эстрадасының иң танылган, иң якты йолдызлары чыгыш ясый бу Айдар Галим, Венера Ганиева, Зөфәр Хәйретдинов, Гүзәл Уразов һәм башкалар. Бүгенге концерт мәхәббәт темасына багышлана бу. Туган илне ярату, әтиенине ярату, сөйгән ярны ярату һәм әлбәттә инде Татарстанны ярату. Һәм хәзерге вакытта без үз яныбызга Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимовны дәштек. Әйтегез әле, Айдар әфәнде, сез мең өчен әлеге бәйрәм нинди әһәмияткә ия? Мин әйтер идем, беренче ратта Татарстан өчен генә түгел, бу бәйрәм бик күп Россия һәм дөнья күләмендә дә бик күп татарлар, башкортлар өчен дә, башка милләт вәкилләре өчен дә вакыйга. Чөнки Татарстан иң беренчеләрдән булып шушы суверенитетны яулап алды, алдан юл ярып барды, үрнәк күрсәтеп барды, һәм бүген дә ул үрнәк сүз дә юк. Мин инде шуны әйтер идем, чынлыкта зур җаваплылык Татарстанда тора, сүз дә юк. Чөнки һәр вакыт карап торалар, кызыксыналар, кызыксынабыз. Бергә атлыйбыз, атларга насыйп булсын, иң яхшы вакыйгаларда гына очрашырга насыйп булсын. Киләчәктә. Амин. Рәхмәт сезгә, рәхмәт сезгә бик зур. Һәм шул рәвешле Болгар радиосы концерты белән җыр башка концертлар сезоны да башланып китә. Айгел. Рәхмәт, Рания, безнең белән турыдан-туры элемтәдә хәбәрчебез Рания.